Башкортостан махсус хәрби операцияларга катнашкан яугирларга гуманитар ярдәм әзерләүдә туктатмай. Өфе халкы был изге эшкә ничек кушыла? Шу хакта һөйләшәбез бүген. Һаумыгыз эфирда интервью студияда Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Өфенең Совет район хакимияте башлыгы урынбасары Артур Алибаков. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Артур Айдарович, шулай итеп Өфенең Совет районы халкы гуманитар ярдәм яуган ничек кушыла? Biz яугирларыбызга һәр яклап ярдәм итәбез. Махсус операция башлангандан алып, монда мин безнең ошо гуманитар ярдәмне икегә бүлермен. Бүген көндә мин аны горурланып әйтәм, безнең республикабыз Рәсәй регионнары белән сагыштырганда ошо гум конвой, гум ярдәм күрсәтү буенча без лидерларда торабыз. Бүген көндә 115 конвойдан алып республика ебәрде, безнең солдаттарыбызга битендә. Шунан тыш, икенчегә бүләрне безнең райондарыбыз айрым гуманитарный конвойдан булдырдылар һәм даими рәвештә хакимият башлыклары белән берлектә алар сыгып тордылар. Һәм аларның да ярдәме тиктән ашты. Әлбәттә. Шуңа күрә дөйм алганда безнең Өфенең һәрбер районы, улар безнең Итау битендә даими рәвештә айына бердә, кварталына бердә кинисе килеп сага гум конвойдан еудан тора инде. Һәм ул еу юкка гына теге төрле әйберләрдән генә тормай, уларның менә солдаттар белән булдырылган бәйләнештән сыгып, уларның заявкаларына карап без гуманитар конвой. Әлбәттә. Монда әйтергә кирәк, Өфенең төрле учреждениялары катнаша. Ул һәм мәктәптәр, безнең ведомство учреждениялары, шул дәүләт һәм муниципаль учреждениялар. Шуңа күрә әйтергә кирәк, махсус операция башлангандан алып, без әле бер көндә гум посылкалар еуды туктатмадык. Өфе калаһының Совет районына килгәндә, ул безнең Апельсин үсмерләр клубында көндә без ул посылкаларны кабул итәп 9 сагаттан 21 сагатка тиклем һәм ял көндәре 9 сагаттан 12 сагатка тиклем. Шуңа күрә без менә ошо яктан шундайрак эш алып барак, икенче яктан әлбәттә без солдаттар белән туры бәйләнештә һәм уларның тугандары белән туры бәйләнештә. Элегрәк аны әйтергә кирәк, кайбердә менә особенно махсус операция башланган башында гуманитарный конвойдар һәм посылкалар туран-тура барып та йитмәгән осрактар булды, уны әйтергә кирәк. Фейк да булгайны шикелле. Төрле фондтар барлыкка килеп киттеләр бит инде, төрле ситуация менән файдаланып, форсат менән файдаланып, халыктан акча йыелган һәм шул ук вакытта алдана осрактарлар бихисап булды. Бүген көндә ундай осрактар юк, чөнки һәрбер район әйтергә кирәк, һәрбер хакимият башлыгы үзенең мобилизацияга эләккән солдаттары һәм шул ук вакытта контракт менән бүген көндә хезмәт иткән солдаттар белән туры бәйләнештә. Һәм уларның булгансы тиклем командирлары менән туры бәйләнештә һәм уларның заявкаларында шул ук балалары, хатыны, әсәһе ебәргән посылканы кулдан кулга алып барып тапшырабыз. Ни өчен дигәндә, без менә шул махсус операция әпәт әйтеп үтеп китәм инде, махсус операция башында сын әйтәм, чөнки кайбер посылкалар кулдан кулга барып итмәйләр инде, улар юлда юллар. Шунлыктан да ышанмау барлыкка килде халыкта. Хәзер киресен исбатлайбыз. Һәм әлбәттә шул вакытта менә шундайрак решение кабул ителде бит инде. Һәм һәрбер районның хакимият башлыгы, һәрбер райондагы урнашкан зур предприятиелар, конвой йыйган предприятиелар турыннан-тура солдаттарга, яумаһалларның командирларына исемлек менән алып барып бирелә. Бына һез үзегез шәхсән гуманитар ярдәмдә озатып барган вакытта кайсы биләмәләргә тиклем барып киттегез? Кайда безнең егетләрне күреп, күзмә-күз очрашып, кулдарын кыттыгыз? Без гуманитарный конвой менән генә эш итмәдек. Гуманитарный конвойны алып барган мәлдә әлбәттә нөктәләр бар, кайда барып җитәргә мөмкин. Шул линиянан дальше китеп булмай, чөнки анда төрле дроннарны файдаланып безнең гуманитарный колоннаны әйтәйек, бәрергә мөмкиндер. Шуңа күрә һунар бара, димәк, гуманитар конвойларга. Әлбәттә һунар бара, чөнки бит инде ул теге продовольствие. Анда бит инде теге әйтеп үтәйек, теге солдаттарга кием фәлән ялмаһа, аш фәлән генә ебәрүгә түгел, анда махсус техника бара. Анда менә күп кенә, менә мин горурланып әйтәм, без кварталына берде автомобильләр, зур предприятиелар менән ярдәмендә автомобильләр ибәреп торабыз, чөнки улар нык кирәк. УАЗ автомобильләре, теге вездеходтар дип әйтәбез инде. Шуның төрле икенче махсус әйберләр бар. Шуңа күрә әлбәттә безнең дошмандар уны өстән карап торырга яраталар һәм безнең конвойга бомба ябым ракета ибәрергә мөмкиннәр. Шуңа күрә без төрле ошо фронт линиясында әйтәйек, төрле направленияларның теге определенный нөктәләре бар, шунда тип барады. Әгәр дә без бүгенге көндә әйтәйек, Кременной ягына, Сватово ягына барады икән, без Северодонецкида
гумконвойды бушатабыз. Запорожье ягында анда үзләренең теге нөктәләре бар. Луганский менән Донецк эргәһендәге подразделенияларның тоже үзләренең нөктәләре. Ул теге системага куелган эш аңлап торабыз бит, безнең фронт алга күсеп бара. Шул вакытта арттагы безнең теге барып етерлек нөктәләр дә арттан күсеп бара инде. Шуңа күрә ул теге бүген менә шунда барабыз, иртәгә шунда барабыз дип кенә әйтеп булмай. Без алдарак күстә икән, димәк, без фронт алгарак күсә икән, димәк, безнең гумконвойның нөктәләре арттан алгарак күсеп бара. Әмма ләкин әпәт тагы бер әйтеп үтәм, командирлар белән без бәйләнештә, халыктар белән мөмкин тиклем улар бәйләнештә булган мәлдә без алар белән сотовый телефон яулма телеграм аша һөйләшәбез һәм аларды унда күрергә тырышабыз. Гуманитар конвой дигәндә без әле нимәне күбрәк ишарат күз алдына килтерәбез. Сынап та ул азык-түлек менән ярдәм итә безнең халык, алмаш кием халым менән ярдәм итә, шулай ук маскировка селтәрдәре күпләп үрәләр, бер авыл йөзәр маскировка селтәрдәре ел исендә әзерләп тә ибәрә. Тагын нимә кирәк безнең солдаттарыбызга? Мин моны аерым бер оешма турында һөйләп үтермен. Ул Өфе калаһының маскировка оешмаһы ирекмәннәре бүгенге көндә 10 000 маскировка селтәрен әзерләгән. Ул моны Өфе калаһында гына шу башланган. Хәзер 10 000 маскировка селтәре. Гөлдәр Зөфәр кызы Сибагатуллина үзе профессия буенча кондитер, ресторанда эшләһәләр, моны махсус спецоперация башланудан алып ошо оешманы җитәкләй һәм бүгенге көндә уйлап кына карагыз, бөтен республика буйлап 70-кә якын цех эшләй. Безнең өчен әлбәттә һәрбер сетка ул ниндәйдер безнең халыктарның тормышын хаклау дигән ул. Шуңа күрә моны шу бер аерым гына оешманы Ләкин буна бу маскировка селтәрен үрүдә, бу махсус маскировка селтәрен үрүдә ул бит аерым сыгымдар талап ителә. Аерым сыгымдар, уны безнең халык ия. Уны шул кызур предприятие, ул бөтен моны мин әйтергә теләйм инде бер генә направлениелар гына безнең моны шундый эш алып бара. Андый направлениелар бихисап безнең республика. Шуңа күрә әйтергә кирәк, безнең республика бик әүдем катнаша. Бик шул авылдагы яшәүчеләр, шул каллы яшәүчеләр, төрле предприятиелар, аларның ханы бихисап һәм тагы бер дә әйтеп үтәм, без бу яктан әлбәттә Россия Федерациясында лидерлардан булып торабыз. Ул минең өчен горурлык. Артур Айдарович, бuna егеттәр белән сорашаһыгыз. Сорашу вакытында күтәрелгән төп темалар мөгаенда гаиләләрен игътибарсыз калдырмау һәм башкаһылар. Шул вакытта нимәләр күзәтәһегез? Бuna студиябызда берничә махсус хәрби операцияларда катнашкан егеттәр белән һөйләшкәнебез булды. Интервью тапшыруына сакырып уларды. Кемдер мобилизация тулкыны менән эләккән махсус хәрби операцияга, улар контракт төзергә теләкләрен белдерә. Кайберләре икенче сорашуга инде контракт хезмәт вәкиле буларак та безнең студиядә катнашканы бар. Ни өчен мобилизацияланган егеттәр контракт хезмәтте хайлай? Монда ни өчен түгел, чөнки монда хорозда икенчерәк куярга кирәк дип уйлыйм. Чөнки ни өчен дигән ул дөресрәк хороо түгел. Бүгенге көндә безнең мобилизациягә эләккән солдаттар уже күпме вакыт үтүенчә алар зур профессионалга әйләнәләр. Һәм улар үзләренең киләсәк тормышын хәрби менән бәйләргә, я булмаса контракт менән бәйләргә уйлыйлар шу яктан. Бу инде һөнәр, контракт төзү икән, бу инде профессия, һөнәр шулай бит. Әлбәттә, бу һөнәр, бу һөнәр. Моннан бер кайда китеп булмай. Уларның уже нее бар бит, срогы бар дип әйтәйек. Любой контракттың ул срогы була. 1 елга буламы, 2 елга буламы, 3 елга буламы, офицерларга бит инде минимум 3 елга бүгенге көндә. Шуңа күрә әйтергә кирәк, безнең дөйем әйткәндә армия бүгенге көндә шул тиклем теге алга юнәлде, алга ынтылыш алды һәм мобилизациягә эләккән безнең профессионал солдаттар дип әйтәйем уже. Улар контракт подписывать итәләр, контрактка кул куялар һәм менә бу юнәлеш буенча без аерым эш алып барабыз һәм күп кенә мобилизациягә эләккән солдаттар менән без передовойда дип әйтәбез, уже теге беренче фронт линиясында күрешкәндә булды. Теге баян тотып бардым, элек бит мин мәдәниятта эшләгән, шуга һәр вакыт теге солдаттар менән тура бәйләнешкә былай гына килеп сыгып булмай, чөнки анда күп проблемалар бар. Ондагы беренче линияда торган солдаттарның психологиялары икенче, уларга теге тик кенә килеп ышаныска кереп булмай. Шуга күрә төрле үзебезнең теге ябайсылыкты күрсәтергә туры килде, кайбердә концертта куеп бирә торгайнык. Үзебезгә лә охшай, чөнки солдаттар теге психологик разгрузка алһалар, уже һөйләшеп тә барлар. Уларның шул вакытта проблемалары асыклана, ялма өйдә булган проблемалар, алар бит инде алардан һөреп алуы ул вакытта, мәсәлән, хугыш операция барган мәлдә кыен. Шуннан шул теге безнең ошо максатты күреп, уларга ярдәм итү максаты менән килгәнде күреп, улар әйтә башлай. Кемнеңдер өендә, мәсәлән, әсәһенең заборы имерек, кемнеңдер кыршаһын әйтәйек, юнәтергә кирәк, кемгәлер
утын кәрәк, ябай гына һоралар. Һәм шул вакытта инде без үзебезгә шундай максат куйган идек республика, халыктар менән тура бәйләнеште булдыру һәм уларның районда кайсы райондан икән асыклагандан һуң, уларның шундан ук бәйләнеш булган урында хакимият башлыкларына шылтыратып, менә минең алда һеҙҙең алда тултыра, уның шундай һорауы бар, уны мына приоритет рәүештә нисәлер сәғәт эсендә эшләргә кәрәк. Ул райондарға гына кагылышлы, ул бөтен министрлыкларга кагылышлы булды, чөнки әсен менә бүгенге көндә мин рәхмәтлемен безнең хакимият башлыкларына, безнең министрлыкларга, особенно безнең халык аклау министрлыгына, чөнки төрле һораулар килеп сыккан һорауларны улар моменталь рәвештә приоритет итеп куеп, тиз генә хәл ителәр. Һәм әлбәттә шул ук вакытта без солдаттар менән турыдан-туры бәйләнешкә индек, чөнки менә тагы бер әйтеп үтәм, күп кенә безнең солдаттарыбыз контрактка икенче регионнан баралар. Ул айрым проблема. Чөнки башка региондарда күбрәк түләйләр. Күбрәк түләйләр. Единовременный акчалар күбрәк. Беренче вакытта контракт төзегәндә түләнә торган түләләр. Түләнә торган Ул битендә икенче яктан бер проблема тудыра, чөнки ул битендә профессия буларак, ул битендә риск. Һәм әгәр дә солдат менән бер ни була күрһә, гаиләләр бит безнең менән торып кала Башкортстанда. Һәм шул ук райондан улар шуның менән шөгыльләнергә тиешләр. Юридик мөмкинлекләр сикләнгәнме булса? Сикләнгән. Улар менә Питер яума, Мәскәү яума, Ханты-Мансийск аша китәләр икән, контракт төзеп, китмәйдәр дә шул ук урында подразделениеларда контракт кул куялар, әмма ләкин улар Ханты-Мансийск регионы эсеннән керәләр. Икән, шул ук вакытта аларга плюс булып китә ул регионга. Без аларның гаиләләре менән һуңынан аламаклаһан, шул ук проблеманы күзгә-күз карап утырып каласак без. Без аннан бер кайда китә алмайбыз, чөнки гаиләләребез, балаларыбыз бында. Әлбәттә, безнең республика башлыгы гаиләләр менән эш итүдә, гомумән СВОда катнашкан егетләребезнең гаилә ул безнең иң приоритет эшләребезнең бере. Барыгыз да белүегезчә, безнең республикага 37 төр ярдәм булдырылган, ул дәүләт кимәлендә. Һәм әйтергә, уны перечислять булмай, чөнки улар анда күп. Көндән-көн арта бара. Хәзер бит инде яңа дәүләт ярдәмнәре менә ошо арала нәйтелергә тиеш, дәвам итәргә тиеш һәм өстәлергә тиеш. Гомумән әйткәндә, ошо районнарыбыз безнең һәрбер гаилә менән, без үзебезнең металдан сыгып әйтәбез, һәрбер хатындары ата-әсә менән эш алып барабыз, без аларны калдырмайбыз. Шулай булырга тиеш тә, чөнки әгәр дә егетләр ил сиген хаклай икән, илдә тәртип урынлаштыруда үзенең һөнәр итеп хайлаган икән, бында улардан гаиләләре шулай яклау астында булырга тиеш. Әңгәмәгез өчен һеҙгә зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, безнең студиябызда Өфө калаһының Совет район хакимияте башлыгы урынбасары Артур Әлбаков булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.